Яңа ел чыршыларын бәйрәмнәр узгач кая куярга. Гадәттә ишек алларындагы чүплекләр ылыслы агачлар белән тула. Шулай ук сатылмый калган чыршы наратлар да шәһәр урамнарын бизәми. Зур шәһәрләрдә әлеге мәсьәлә җитди тора. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң зур шәһәрләрнең ишек аллары гадәттә киселгән чыршы үсендереләре белән тула. Бу кадрларны Чаллыда эшләүчеләр төшергән. Әтиздән сатылмый калган чыршыларга фатирлардан чыгарып ташланганнары да өстәлә. Фатир хуҗалары нишләсен? Ылыслы агачларны чүп банкларына салырга мәҗбүр. Ә менә Казанда кулланылган чыршыларны кабул итү пунктлары ачылды. Натуральная елка и радость приносит, и при правильной утилизации ничего плохого в этом нет. Шундый пунктлар икәү. Берсе Гадел Куты урамындагы 160 айырты, Идел буе экология компаниясе офисы янында. Икенчесе Җиңү проспекты 141 адресы буенча сәүдә үзәге каршында урнашкан. Ылыслы агачларны зоопаркка, фермер хуҗалыкларына озаталар. Энәле ылысларны кыргый җәнлекләр, йорт хайваннары бик тә яратып ашый. Чыршы, нарат үсентеләре, отлар, кәҗәләр, сарыклар, баланнар өчен бай витамин чыганагы. Шулай ук алар терекләр астына җәю өчен дә кулланыла. Привезли большую газель. Газель машиналарында чыршы һәм нарат агачларын урыннарга илтәбез. Зоопарктагы җәнлекләр, йорт хайваннары ылыслы агачларны яратып ашый. Кулланылган яки артык калган чыршылар әрәм булмый. Витаминлы ашамлык буларак файдаланыла. Агачларны җирле фермерлар да алып китә. Аларны малларга ваклатып ашаталар. Чыршыларны пунктларга тапшыру алыннан мишура, уенчык, бизәү әйберләрен алырга кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Айрат Каюмов, Татарстан.